исәнмесез? Хәзер матурлык һәм хаклык Алла дәрәҗәсендәге абруйлы урында түгел. Башка кыйммәтләр бар. Бизнес, көч, куәт, хакимияткә омтылу яки башка шундый кыйммәтләр. Ләкин барыбер ул матурлык матурлык булып кала. Ә хакыйкат кирәк, һәркемгә кирәк. Шуңа күрә татар газеталарын кулга алганда мин һәр вакытта матурлыкны яклаучы әйберләр бармы? Хакыйкатны яклаучы бармы хәзер дип кызыксынып карыйм. Ватаным Татарстанның соңгы юан санында Курманак авылы турында сүз бара. Беренче биттә күрсәтелгән ул күңелле рәсем түгел, Курманак авылында мәчет юк икән. Ләкин ничек яшәргә соң андагы мөселманнарга нур бармы юкмы дигәндә шушы мәкалә җавап бирә. Авылга нур зират капкасыннан гына иңә. Ягъни зират капкасына куйганнар ай рәсеме, манара рәсеме, шунда гына нур бар, авылда хәлләр башкачарак икән. Шунда ук рәсем күрсәтелгән анда чүплек башындагы бер авыл. Бу шушы авылда икән микән дип гаҗәпләнеп карыйсың. Матурлык түгел. Бу матурлыкны кайтару өчен әлбәттә кешеләрнең үзләренә селкенергә туры килә. Газетаның бу санында шулай ук сәнгать турында кызыклы сүз алып барыла. Атаклы артистка Зүләсин Гатуллина белән әңгәмәдә аның яшь чагы, ничек итеп консерваторияга кергән, ничек укыган, ничек итеп аның бу яшькә булу сәбәпле операга алмаулары мөмкин дигәч, ул шкафка кулы белән асылынып торып, үзен 5 сантиметрга озынайткан. Һәм милли опера театрдагы хәлләр турында да әйтә. Ул әйтә, хәзер опера дисәң, бер Әхьярова иҗат итә. Алтын фонд исә тузанланып ята бирә. Аны күтәрергә кеше юк. Белмиләрме, теләмиләрме, аңлашылмый. Елга бер күрсәтеп алалар кайбер спектакльләрне. Менә хәзер Яруллинның Шүрәле балеты азрак күрсәтелә башлады дип. Бераз зарлана, моңая. Шын зур сәнгать, милли сәнгать һәм классик сәнгать онтылмаска тиешлеген Зиләсин Гатуллина искә төшерә һәм кызыклы вакыйгалар да үзенең тормышыннан әйтеп китә. Шәһри Казан газетасы. Шәһәрне яуларга тиеш. Һәм шулай тырыша да ул. 1 миллион кеше яшәгән, 1/2 миллион татар яшәгән Казанга татар газетасы керә алмый. Күбрәк газета журналлар авыл җирендә тарала. Шәһри Казанның да тиражының 70% авылга китә. Ни өчен алайдыр ул? Ни өчен Казан татарлары үз телләрендә китап укырга, газета укырга, журнал укырга ашыкмый? Менә шуңа күрә Шәһри Казан тырыша, ул да матурлыкны яклый. Менә матурлык дөньяны коткара дигән бу мәкаләдә мин авылда яшим дип әлбәттә ул бер татар наратлы авылында Яшел Үзәл районының шул агачтан ясалган матур фигураларның нинди булганын, халык арасында, бакча арасында булган гадәти фигуралар, алар шундый скульптура кыяфәтендә тора. Кызык. Күптән түгел сез мөгаен күргәнсездер. Ниагара шарлавыгы 30 августта Татарстан байрагы төсләренә керәчәк. Менә шушы эшне кем эшләгән? Алимә һәм Марат Сәләхетдиновлар төрле илләрдә күчеп яшиләр икән, аларның балалары да җитәрлек. Һәм менә шушы эшне алар барып, Ниагара шарлавының администрациясе белән сөйләшеп, бәйрәм шундый бизәге оештырганнар һәм алар әле Гарәп әмирлегендәге Бурж халифаны Париждагы Эйфел мөнарасында үзләренә кушылырга чакырып Инстаграмда хәбәр иткәннәр. Әйдәгез Татарстанга бүләк булсын, матур булсын, туганнарыбыз карасын дип әйткәннәр булар. Шул газетада 27 ел газетаның редакторы булган Саба мөхәррире Тәлгат Нәҗмиевне искә алу турында әңгәмә бар. Ул бик кызыклы кеше иде. Тәлгат кайтыр кебек дип искә ала аның тормыш иптәше. Мәдәни җомга газетасының бу санында укытучылар турында язма бар. Иршат Гафаров, ул тәҗрибәле укытучы, ул кызыклы факт китерә. 20-нче гасыр башында Сембер губернасы Буа өязендә укытучыларның айлык хезмәт хакы 29 сум 20 тиен тәшкил иткән. Шул вакытта шахтерларга 20 сум 90 тиен түләнгән, нефть промышленнасында эшләүчеләргә 23 сум түләнгән. Алтын приискасында эшләүчеләр 25 сум 50 тиен алган. Завод фабрикаларда 19 сум 20 тиен алган. Менә шундый хәлләр. Иршат әфәнде шулай ук хәзерге укытучыларның эш хакларына да игътибар итә. Ул укытучылар айга зур шәһәрдә 18-20 мең ала ди, кичкеләрендә 13-15, авыл җирләрендә 8-10 ди. Әлбәттә ул бер ставкада эшләүчеләрдер һәм тыныграк урындадыр. Башка илләрдә хәлләр ничек соң? Люксембург иң күп акча түли.
3722 доллар. Норвегия, Америка 3600-3200 доллар төли. Россия 71 ил арасында 51-нче урында тора, 570 доллар. Ягъни Россияда Норвегияга караганда 12 тапкыр кимрак төлиләр икән. Ә бәлки доцентлар, профессорлар, югары мәктәп укытучылары күбрәк алдыр. Хәзергә алай түгел инде. Гыйлми дәрәҗәсе булмаганнар 12 мең чамасы алырга икән. Тәҗрибәле доцентлар 17 мең һәм профессор 30 мең ала. Кайбер төбәкләрдә башкачарак, мәсәлән, Воронеж өлкәсендә 29 мең, Краснодар крае 22 мең, Калининградта 15 мең, Владимирда 15 мең. Россиянең югары уку йортларында эш хакы 450 доллар тәшкил итә. Бу Кытай эш хакыннан 2,5 тапкырга кимрәк, Сәгъуд Гарабстаннан 14 тапкырга кимрәк. Яраларга тоз салып дигәндәй, монда шундый тагы факт китерә. 1876 елда Россиядә институтның төп укытучылары елга 650 сум эш хакы алганнар. Шуның өстәвенә 550 сумлык ашамлык акча өстәп биргәннәр икән. Барлыгы 1200 сум алганнар. Шул вакытта сыер итенең килосы 11 тиен булган. Демәк, бу хәтсез яхшы гына түләү булган инде. Заманалар үзгәрә, ләкин бу тенденциялар кая китереп чыгар, һәрхәттә хакыйкатьне, матурлыкны яклый торган түгелдер. Элек инде сөйләгән идек, Тинчурин театры бинасында Гүзәл Мөхәммәтшин либреттосы буенча куелды «Минем такташ» дигән опера. Бу операда без сөйләдек, һәм без аны тыңлаган да идек. Анда такташ 2 тапкыр, 3 тапкыр үтерелә шуннан да, һәм анда геройлар күп түгел, каһарманнар. Яш такташ, Адюк, өлкән такташ, Хади һәм аның хатыны, беренче хатыны Галя яки Идея. Бик гаҗәпләнеп, бу турыда Миләүшә Хабаддинова тәнкыйть мәкаләсе бастырды. Мәдәнизмга да ул өйрәнчек либреттистлар ник такташны үтерә дигән сорау куйды. Ул 2 санда дәвамлы мәкаләдә шактый бутарлап ташлаган авторны, либретто авторын такташның язмышын, сәнгать канунларын җимергән дип. Татарстанның халык шагыйре, зур әдип Ринат Харис бу фикергә каршы чыгып, үзе башка мәкалә бастырып чыгарган. Такташ мифы җимерелмәде дип әйтә ул. Ул Рүзәл Мөхәммәтшин бик сирәк авторларының берсе либретто яза, ул өметле автор, либретто язучы ди. Һәм бу опера хакындагы кызыклы мәкаләне укыгач, мин дә кулыма алып каләм алырга булдым ди. Ләкин мин әле операны хәзергә тыңлый алмадым. Шуның өчен музыкаль сәхнә әсәре турында әтраф фикер әйтергә мораль хокукым юк дип саныйм, әмма либреттосы турында сөйләшергә була, чөнки ул Казан утлары журналында чыкты ди. Ягъни спектакльне, операны карамаган, тыңламаган Ренат Харис, ләкин либретто турысында аның тәҗрибәсе дә бар. Либреттоның нәрсәген аңлый һәм либреттоны ул бик каты яклап чыга һәм анда такташ мифы җимерелмәде ди. Мәдәнизмның шунлык санында Фәүзия Бәрәмованың Себер турында тарихи язмасы бар. Ул Тарыда Ермакка һәйкәл куючылар ике ялганга нигезләнә дип әйтә. Себерне урысларга алып биргән имеш ул. Тара үзе дә урыслар нигез салган дигән хәбәр бар. Ләкин булар икесе дә ялган. Ермак Себерне алмаган. Әле ул 1585 елның августында Күчем хан яугирләре тарафыннан Багай суына батырып үтерелгәч тә Себер ханлыгы өчен сугыш узак дәвам итә. Ягъни 13 елдан соң гына Новосибирск өлкәсе тирәсендә булган соңгы сугыш кына татар дәүләтенең җиңелүенә, Себернең Московия дәүләтенә кушылуына рәсми дата булып исәпләнә дип бәхәсләнә. Ягъни тарих турында соңгы вакытта тарихчыларны, тарихи мәгълүматны, тарихтагы нинди дә булса җайсыз мәгълүматларгә каршы чыгулар ешрак очрый башлады. Бу тема актуаль. Һәм мөгаен бу турыда бәхәс булыр. Әйдәгез карыйк чыннан да тыныч кына, ошымыл, ошамыймы, хакыйкатьне, тарихны, хакны, хаклыкны сакларга кирәк. Хаклык та матурлык кебек үк андый ярдәмгә мохтаҗ, таяныч булырга тиеш матбугат аларга. Казанда аэропортта матур күргәзмә куелды. Анда бит WorldSkills чемпионаты башлана. Шул уңайдан хезмәт кешеләре дигән күргәзмә ачылган. Мәдәнизмга менә шунда куелган әсәрләрне күрсәтә. Фаттахов Лутф, Күчмә лаборатория дигән әсәр, карагыз әле. Соцреализм диярләр.
плакат диярләр. Сәнгат өчен яңа түгел диярләр, күңелсез диярләр. Ләкин менә карагыз, менә ул рәсем. Яисә Рубынның Мурман колхозчылары, балык тотучылары. Бу матурлык. Нинди генә сәүкле критерийлар булса да, бу кызык һәм бу заманалар үзгәргәч, авангард ешрак эшли башлагачтан бу классик сәнгать кызык булып күренә. Харис Якуповның «Көчле кешеләр» дигән әсәре, нинди дүрт ханым тора монда. Скобеевның «КамАЗ монтажниклары», тагы бер «КамАЗ эшчеләре» дигән рәсеме бар. Тирлек караучы Мәшидә Бикова портреты Куделькинның, мөгаллимә Запенина портреты, немецкий әсәре. Шушындый элекке онытыла башлаган сәнгать әсәрләрен дә якларга кирәк, һәм мәдәни җомганың соңгы санында әле Кондратий Максимов пейзажлары бар. Онытыла башлаган, инде онытылган, ул бабай үлеп китте инде 87 яшендә. Ләкин картиналары бар, карагыз аның. Нинди пейзажлары бар. Салларда, нарат урманы, вагоннарга утын тияу, һәм Максимовның үзенең кыш көне бияле киеп, рәсем төшереп утыруы, рәсем, һәм кырча чәкләр дигән натюрморт. Ахырда Индус Таһировның «Юнәлешебез мәңгелек» дигән язмасында татар милләте, милли хәрәкәтнең тарихы турында сүз бара. Татар халкы горур халык ди ул. Ул елап яшәми. Татарлар тарихта ныклап шарланган, теләсә нинди авырлыкларны да җиңәрдәй үлмәс халык. Шикләнми әйтергә була, аның юнәлеше мәңгелек ди Индус Таһиров. Шулай була күрсен. Хәзергә сау булыгыз.